Шишмә суларны аналар белән чагыштырып була. Хатын-кыз нәселне дәвам итүче булса, су исә дөньядагы терлеклеккә җан өрүче. Сусыз чәй дә, аш та юк, дөньядагы тормыш та юк. Элек-электән әби-бабаларыбыз шишмәләр кайнап чыккан урыннарны изге җир дип кабул иткән. Аларны гел карап, чистартып торган. Шишмәләрнең суы да искиткеч тәмле, шифалы бит. Ул кешенең сәламәтлеге өчен кирәкле минераль тузларга бай. Шушы көннәрдә Туиш микрорайонында урнашкан чишмәне ачу тантанасы булды. Кайчандыр ике урамнан торган, бүгенге көндә Кукмара шәһәренә кушылган Туиш авылы халкы бу чишмәне электән яхшы хәтерли. 60-нчы елларда куян иде. Ondan sonra indi kişkile gine but şekilde toktadan yasalgan idi. Ondan sonra burab koydular. Hazır indi mene şuşlay motor. İyi. Bu şişmenin iyi. Bu şişmenin manda Kukmaraga telefon ulaşkan ki benimle şundan bir de şu şuramda yaşayın. Bir şu şişmeden 13 simyalı kişiye kiyovga çıktım. 24 yaşımda. Мен шуннан соң шушы шишмәдән су эчтек. Шушы шишмәдән кер җудык. Беренчедән булып шишмәне төзекләндерү эше белән магистраль территориаль иҗтимагый үзидарәсе җитәкчесе Диләрә Нуриева шөгыльләнә башлый. Соңыннан Туиш мәчетенең имам-хатибы Айрат хәзрәт Шафигуллин да әлеге идеяны күтәреп ала һәм үзенең фикерләре белән уртаклашып булган эш планын тәкъдим итә. Уртак тырышлык нәтиҗәсендә әлеге проект кыска вакыт эчендә тормышка ашырыла. Шушы якны, шушы микрорайонны тагын да матурлатырга, матур җирләр булдырырга кирәк. Халыкка ял итә урыннар кирәк. Безнең Кукмарабыз бик матур. Яңадан да матур җирләрне күбрәк итәсе килә. Табигать тарафыннан бирелгән матур җир тиз арада уңайлы ял итү урынына әверелә. Җәй көне монда күләмле ремонт эшләре башкарыла. Әйләнә тирәсе чистартылып, инеш аша яңа агач күпер салына. Территорияне төзекләндерү алга таба да дәвам итәчәк. Моның өчен эш планы билгеләнгән инде. Хәзер инде без тагы да дәвам итеп, шушы шишмә кырыен, аның ярларын матур иттереп, шунда инде бәлки кешеләргә җәяүле килү юлларын тагы да инде үстереп, шушыларны ясау ниятебез бар. Кичә викторина рәвешендә оештырылган иде. Анда кече һәм өлкән буын Кукмара районы, аерым алганда Туиш микрорайонының тарихын яхшырак белү буенча көч сынашты. Беркем дә бирешергә теләмәде. Нәтиҗәдә дуслык җиңде. Бәйрәм якташ каләм осталарының иҗатлары белән үрелеп барды. Барлык катнашучыларда истәлек бүләкләре һәм грамоталар тапшырылды. Бәйрәм укучылар ярдәмендә яр буена күп еллык чәчәкләр утырту белән төгәлләнде. Адилә Шакирова, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.